Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli din kardeşler, sizin için Yardım Milli İslam Hayriye Fondu'nun may ayına hazırlangan çirattagı video jurnalını taqdim etебез. Ol Müslümanlar için izgi bulgan Ramazan ayına ham urazat tutuğa bağışlangan. Sizin bilen men Rimma Gatina. Ramazan ayı başlanır aldından 13 mayda Yardım Meşridi territoriyasında ikinci etapqar zor üme uzdı. Siyikli Peygamberimiz şistalık imanın yartısı degen. Şuшы hadisni istat etip kazandılar ham mahalle halkı Allah Teala rizalığın ümit etip ümäge kildi. Ortak güç bilen biz şatırını yuvup çıgadık. İsterler ham urunduqlarını hazırlap koyduk. Ham meşitnik eylenen tiresin bek yaxşılap jiştirdik. Allah Teala barşabızның işlegen işlerinden razı bulsun. Yardım Meşitine ham davula okutu tünnetlendiri üzerine ekskursiyaga kilgen din kardeşlerimiz Күрмәүчеләр өчен Брайль язуындагы Коръәнне нәшр итүдә катнашырга теләк белдерде. Алар бу эшне үзләре һәм гаиләләре исеменнән башкарырга булган. Шулай итеп, Малайзиядан килгән дин кардәшләребез Зур Казан типографиясендә 21 комплект Коръән чыгарырга заказ бирде. Типографиядә бу эш өчен Альберт Федоров дигән белге җаваплы. Гадәти Коръән 1 томнан торса, Луи Брайль системасындагы изге китап 6 томнан тора. Ярдәм давалау укыту төннәтләндерү үзәгендә күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен курслар тәмамлангач, алга таба белем өстәүне дәвам итер өчен 6 томлык Коръән бүләк ителә. Ярдәм Милли Ислам Хайрия фонды карамагындагы Коръәнне өйрәнү мәркәзендә Коръән өйрәнү буенча еллык курслар тәмамланды. Казанның Киров һәм Мәскәү районнары имам-мөхтәсибе, Хайрия фонды советы идарә рәисе Илдар Хәзрәт Баязитов һәм фондның президенты Илхам Исмәгыйлев 60лап шәкерткә сертификат һәм истәлекле бүләкләр тапшырды. Кадерле балалар, сызларыбыз, тагын бер уку елы ахырына якынлашты. Ел дәвамында Ярдәм мәчетендә изге Коръәннән сүрәләр яңгырап торды. Коръәнне өйрәнү генә түгел, аны буенча яшәргә дә кирәк. Чөнки Коръән тормыш өчен күрсәтмә буларак җибәрелгән. Сез үз мисалыгызда чын мөселманнарның нинди булырга тиешлеген күрсәттегез дип уңышлар теләде Илдар Хәзрәт. Илхам Исмәгыйлев исә уку елын уңышлы тәмамлаулары белән котлады. Алга таба да шундый ук көчле омтылыш белән Коръәнне өйрәнүләрен дәвам итәргә чакырды. Аеруча яхшы нәтиҗәләргә ирешкән шәкертләргә Коръән каләмнәр тапшырылды. Ярдәм Милли Ислам Хайрия фонды советы идарә рәисе, Ярдәм мәчете имам-хатибы Илдар Хәзрәт Баязитов Татарстан Республикасы президенты указы белән фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнде. Ул әлеге медальгә рухи әхлакый кыйммәтләрне саклау һәм үстерүгә, тынычлык һәм диннәр арасында дуслыкны ныгытуга зур өлеш керткән өчен лаек булды. Ярдәм Хайрия фондына шулай ук 2016 елның республика хәйриячесе бәйгесендә дә диплом тапшырылды. Совет халкы быел бөек җиңүнең 72 еллыгын билгеләп үтте. Безгә җиңү алып килгән ветераннарның саны көннән-көн кими бара. Шулай да безне сөендереп яшәүче әби-бабайларыбыз бар әле. Күкмара районының Аты авылында туып үскән Гали ага Гарифуллинга бүген 97 яшь. Ул Ярдәм мәчете мәхәлләсендә гомер итә. Намазга үз аяклары белән даими йөри. Бик бәхетле картлык кичерә. Хәләл җифете янында балалары, оныклары сөендерә. Кулага бераз ишетеп бетермәсә дә, хәтере яхшы. Сугыш башланган, ут эчендә йөргән вакытларны бик яхшы хәтерли. Biz Tambovuski ormanında lagerdayıq biz. Soğuş başlandı. Şunda abiya bittiler vayna. Soğuş başlandı deyip. Soğuş başlandı. Biz hizmet etkende zor nittiler. Bizden zor ayttılar. Mobilizasyon yasap. O yaştakiler de ne de oldular bit. Bir tuğan şekilliydi anda. Orası mı, Tatar mı anda, kim bulmasa da var bir nide. Гали абый ул вакытта әле намаз укымый, әмма Аллаһ Тәгаләгә ышану бик көчле була. Сугышка кергәндә белгән дугаларын укып керә. Аның белән бергә сугышкан үзбәкләр бик дини була. Әтинә-әниләр белән ике арада хатлар йөреп тора. Сугышның җиңел вакыты булмаса да, чылганышта калгач, махсус органнар аша узырга туры килә Гали абыйга. Окружениедә не булды инде, хәтәр булды. Кайда сез калдыгыз? Самаринский урманында. Ничек чыктыгыз? Ничек чыктыгыз? Ну, анда командир сейчас әйтте, кем не может чыгарырга, давай таралдык инде,
Кем ничек мужып шыға дейіп, мен как раз под Москва келіп жетті, шонда шықтым дейді. Әйе. Анасын окружениеда қалғаш әлі сізні тағын текшерділер не? Текшірді асу отдел. Әйе. Сразу неге алмадылар, асу отдел арқылы. Әйе. Олар текшірді, ничек болған. Анасын әнесі соғышына давам еттігіз енді текшерді? Әйе, соғышын давам ет. Ғали абай Украина, Белоруссияда соғыша, Чехословакияға қадар барып жете. Карпат халқы рус солдатын қышақ жайып қаршыламай. Чехословакияда аларны бекер аталар, әйбәт қаршы алалар. Ғали абай өзін бүгін бек бәхетлі кіші деп саный. Bütün нәрсем бар, bütün нем бар, Allah'ın verin şükür. Семьям, балаларым бар да жоғары білімде. Bir oğlum vraç, bir oğlum arxitekt, bir kızım zaviyişti. Allah'a şükür. Namazlarını kaldırmıyoruz. 5 vakit namazını kaldırgan yok Allah'a şükür. Allah Teala mene şunday ömür verdi Allah'a şükür. Mene uyamaganda tozalık, sağlıqda Allah'a şükür oyak bəli. Bir vakit namazını okuymalı Allah'a şükür. Егерме 4 май күні Қазанның Ярдәм мәчетендә районның имам мөхтәсибен сайлау җыелышы булды. Ярдәм мәчете имам хатибы Татарстан мөфтиенең социаль эшләр буенча киңәшчесе Илдар хәзрәт Баязитов әлеге вазифага бердәнбер кандидат иде. Илдар хәзрәт соңгы берничә елда имам мөхтәсиб булып торды. Бу вакыт эчендә сизелерлек үзгәрешләр булды. Мәчетләргә халык күбрәк йөри башлады. Имамнарның бердәмлеге артты. Имам хатиблар бер тавыштан Илдар хәзрәт Баязитовны алдагы 4 елга Киров һәм Мәскәү районнары имам мөхтәсибе вазифасына сайлап куйды. Сезгә рәхмәтне белдерәм, инде шуныш белдергән өчен киләчәктә дә бердәм булып эшләргә ярсын барыбызга да хөрмәтле хәзрәтләр, мәсьәләгә сикилә күптән узакламый берсе көнгә инде ул җомга көн акшамнан соң башлана безнең иң көтелгән ай, Рамазан айы башлана. Шуңа әзерләнәбез. Әлбәттә, бу безнең өчен бик зур, бик изге, бик күркәм ай. Шуңа күрә бу айда без барыбыз да беләбез, уразаларны тотабыз, мәхәлләләребездә бәлки кайбер мәхәлләләрдә ифтар мәҗлесләре үткәрсәгез, бу да күркәм, чөнки ифтар мәҗлесләре шушы ураза тотучыларны ашату ул үзе бер изгелек. Шушы Рамазан айында изгелек кыларга күбрәк кирәк. Ярдәм дәвалау укыту тернәкләндерү үзәге директорының тәрбия эшләре буенча урынбасары Лилия Салахетдинова Свердловск өлкәсе мөселманнары диния нәзарәтенең көмеш ярымай медале белән бүләкләнде. Әлеге мөфтият алга табада Ярдәм милли ислам хәйрия фонды белән хезмәттәшлек итәргә теләк белдерде. Быелгы изге Болгар җыены вакытында Татарстан мөфтиенең социаль мәсьәләләр буенча киңәшчесе, Ярдәм фонды идарә рәисе Илдар хәзрәт Баязитов Болгардагы Коръән музеена күрмәүчеләр өчен Брайль язуында басылган 6 томлык Коръән тапшырды. Әлеге Коръән Болгардагы музейның аскы катында эшли торган экспозициядә урын алды. Мөселманнар өчен изге саналган Рамазан айы башланды. Ярдәм мәчете Рамазан айында ифтарлар оештыру өчен волонтерларны чакыра. Сөекле пәйгамбәребез ураза тотучы кешене ашатырга булышкан кешегә үзе ураза тоткан кебек әҗер языла дигән. Бу хадис изге Рамазан айында тырышлык күрсәтергә, ярдәмләшергә һәм игелек эшләүне арттырырга этәрә. Ел сайын Ярдәм мәчете чатырында төрле яшьтәге һәм төрле милләт кешеләре җыела. Быел көн сайын 1200 кешегә өстәлләр әзерләнә. Ярдәмдәге ифтар Россиядагы иң зур ифтарларның берсе булып санала. Анда инвалидлар, ятим балалар, күп балалы гаиләләр һәм өлкән яшьтәге кешеләр җыела. Мөселманнар ураза тотканда нәрсәләрне истә тотырга тиеш? Ураза вакытында нинди ризыклар белән туклану хуплана? Кемнәргә ураза тотырга ярый, кемнәргә ярамый?
Бу хакта Ярдәм фондының медицина хезмәткәре Фирая ханым Тахирова аңлата. Бисмиллахиррахманиррахим. Без инде ураза килеп кирдек, ураза башладык. Уразага нинди киңәшләр бирергә була? Уразаны иң беренче уйларга кирәк ачтыру түгел. Ураза безнең ул фарызга амал булганга күрә, аны без киңәш итәбез бөтен кешегә тотырга. Кемнең сәламәтлеге бар? Кем ураза тотала? Шул кеше ураза тотырга кирәк. Нинди кешеләр генә ураза тотырга ярый икәнен аны әйтергә мөмкин. Кемнәрнең ашказаннары бик каты авырта, кемнәр шикәре авырты белән авырталар, кемнәр әле күптән түгел генә каты авырулар уздырып җибәргән кешеләр аларга ураза тоту хәерле түгел. Алар уразаның фидиясен генә чыгарга тиешләр. Ураза тотканда иң беренче киңәшләр нәрсә? Иң беренче безнең ифтар килеп җитәргә авыз ачу дип әйтәләр аны халык телендә. Шул авыз ачканда бик күп итеп иң беренче бик күп итеп ашарга без киңәш итмибез. Чөнки шул безнең вакытта ашканнары уже кичәлегән булалар. Күп итеп ашасак, ашканны авыртулары безнең кичәеп китергә мөмкин. Шуңа караганда безнең сөннәт буенча уразаны ашырга тырышырга кирәк, хөрмә белән. Хөрмә булмаса инде су белән ашырга, аннары әкрен-әкрен ашырга кирәк. Авыз ашканда күбрәк без инде күбрәк безгә ашырга кирәк түгел итле әйберләрне, кыздырган әйберләрне, колбаса шикелле әйберләрне, аларны бөтенләй рационнан төшеп калдырырга киңәш итәбез. Чөнки алар безнең ашказаны күп вакыт 20 сәгать ашамыйча торабыз. Бу елларны 20 сәгать ашамаганга күрә безнең аның эшкәртүе ашказанга авыр булачак. Шуңа күрә инде тырышырга кирәк, күбрәк компот, чәй, су. Чәй белән компотка караганда, сокларга караганда күбрәк су эчәргә кирәк. Гади суны эчеп, шушы 2 литр ярым суны без бит эчеп бетерә тиеш көне буена. Менә шу ифтардан алып сәхәргә кадәр шушы суны эчеп бетергә безгә киңәш ителә. Нәрсә белән авыз ачарга кирәк дип әйткәндә безнең шул хөрмә белән ашабыз, җимешләр белән ашабыз, аннары шул боткалар белән, аш белән, бер кашында тырышырга кирәк түгел, кыздырган әйберләр ашарга. Балык ашарга да без бик сезгә тәкъдим итәбез, чөнки балык ашаганнан соң, әгәр дә без аны ашасак сәхәр вакытында, балык су сырый. Су эчәсе килә, шуңа күрә аны кирәк түгел. Аннары күп кешеләр безнең инде су тозлы әйберләр ашарга туры әйтмибез, чөнки су әз эчелгәнгә күрә аны тозлы әйберләрдән туры сакланып торабыз. Ансы да бар. Шул ук вакытта безгә нәрсә ашарга кирәк дигәндә, иртә белән сәхәрдә ашыйбыз боткалар, ашыйбыз йомырка, ашыйбыз пешкән әйберләр генә ашарга тырышабыз инде. Шул ук вакытта безгә пешкән күп әйберләр пироглар белән дә бик тә нитергә мавырга ярамый. Чөнки алар тоже нитәр. Күбрәк кирәк безгә ашарга нинди әйберләрне? Күбрәк банан, бик каты иртә белән ашасак бананнан да бик күп озак переваривать итә. Шул вакытта эшкәртелгән күрә ул безнең озак ашыйсы килми. Аннары безнең инде шул вакытта бик күп шикәрле әйберләрдә ашарга без тәкъдим итәбез, чөнки шикәрдә тиз бетә, ул тиз генә ашау китене чакыра, нитә инде тизләтә. Ничек булса да шушы ниләрне безгә тырышырга кирәк тотырга. Менә тагын бер тапкыр әйтеп килә. Авырларга фидияне түләргә әйтәбез, тәкъдим итәбез. Инде исән кешеләргә шушы ашау балансын бозмыйча ашарга тырышырга кирәк. Тагын бер тапкыр әйткәндә, значит, без төшеп калдырабыз кыздырылган әйберләрне, копченый әйберләрне, колбасаларны, шикәрне күбрәк ашарга кирәк, бал белән чәй эчәргә тырышырга кирәк. Шул вакытта кирәк творог сөтләр белән ашарга кирәк. Менә нинди җайлы әйберләр бар, үзегезгә ошаган. Шундый гади аны уйларга кирәк түгел. Менә шушы ифтар вакытында, әгәр дә сәхәр вакытында тегенде аш кирәк, монда аш кирәк дигән түгел. Сез нинди ризыкка ияләшкән, шул ризык белән уразаны тотып бетергә тырышырга кирәк. Казанның Ярдәм дәвалау укыту төнәтләндерү үзәгендә күрмәүчеләр һәм начар күрүчеләр өчен курслар башланды. Бу курслар изге Рамазан аена туры килде. Дагыстан, Кыргызстан, Чечня Республикасы, Башкортстан, Оренбург, Чувашия Республикасы, Самарадан,
һәм башка өлкәләрдән 40лап шәкерт җыелды. Аларның күбесе Луи Брайль шрифтында басылган Коръәнне укый белә инде. Курсларга килүчеләр Ярдәм мәчетендә уздырыла торган ифтар мәҗлесләрендә катнашачак. Рамазан аеның бөтен матурлыгын күрә алачак. Курслар 1 ай дәвам итә. Ярдәм мәчете имам хатибы Татарстан мөфтиенең социаль мәсьәләләр буенча киңәшчесе Илдар хәзрәт Баязитов Татарстан Республикасының сугыш сәнгате өлкәсендәге Алтын Билбау 2нче милли премиясының иң яхшы ел җитәкчесе номинанты булды. Казанның Киров һәм Мәскәү районнары мөхтәсибе. Ярдәм мәчете имам хатибы Илдар хәзрәт Баязитовка номинант дипломын Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин тапшырды. Илдар хәзрәтне әлеге номинациягә Татарстанның спорт көрәше федерациясе тәкъдим итте. Хөрмәтле дин кардәшләр, сезнең өчен май аена әзерләнгән чираттагы видеожурналыбыз ахырына якынлаша. Алда сезне традицион имам сүзе сәхифәсе көтә. Тоткан уразаларыбыз кабуллардан булсын. Аллаһ Тәгалә әҗрен насыйп итсен. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سبحانه وتعالى قرآن آية يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ey imanlı bulğan bəndələrim, əvvəlgə ümmətlərə urazа tutup farz bulğan şəkildə sizgə də Ramazanda ay boyuna urazа tutup farz. Peyğəmbər Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi və səlləm etkən, əgər kişilər bilsələr idi, Ramazan ayının nindi faydalı, nindi fazilətli bulğan, onlar yıl boyuna anın barığını tilərlər idi. Peyğəmbər Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi və səlləm etkən, Ramazan ayı kilgəç, cənnətinin eşikləri açılır, cəhənnəmnin qapqaları biklənir. Həm şeytanlar bağavlanıb, dingizin tübünə qədər düşürülür. Peyğəmbərimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi və səlləm etkən, uraza tutqan kişiyə iki şadlıq var. Birincisi, ol da bulsa ağız açqanda, ikincisi Allah bilən işraşqanda. Hər əməl üçün savabı verilir. Lakin uraza üçün Allah subhanahu wa ta'ala savabın özü verər ikən. Əgər əğalim etkən, ol Allah Teala özü. Əgər indi Ramazan ayında uraza tutuşunu ağız açdırsa, ol kişinin Allah Teala barcha günahlar keçirilir. Cəhənnəm otundan imin etər. Həm uraza tutqan kişinin savabını Allah Teala nasib etər ikən. Həm sahabelər Peyğəmbərimizdən sorağanlar, ya Rasulullah, əgər kişinin şul qədər mümkünlüğü bulmasa, Peyğəmbər Muhammed aleyhisselam ol kişilərə bir yetim su, yoki bir xurma yemişi bilən ağız açdırsa, şunday savabqa yetirgan olar. İndi Allah subhanahu wa ta'ala bizə şu Ramazan ayında urazanı jеңелlik bilən tutarğa, təravih namazlarına qatnaşırğa Allah Teala özü rəhməti bilən, yardımı bilən nasib eylesin. İllərimizə, günlərimizə tinçlıq, iminlik, il başlıqlarımızğa qədillik, həm sabırlıq, ağrılarga şifa, turu yolda bulmağanlarga hidayət nasib eylesin. Vəssalamu aleykum və rahmetullahi və barakatuh.